Әлфия апай, кадерле Әлфия апай, без сезгә кечкенә генә бүләк эшләйсебез килә. Җидегән чишмә көйне Сара апаны музыкасы Гомер Баширов сүзләргә Вахит татар хазинәдән чыгарып тәрҗемә эшләде. Хәзер укып бирәбез. Җидегән чишмәләрдә җиде улак, чылтыр-чылтыр ага көмеш сулар ага, кошлар сайрый, шул чакларда бикрәк яман су. У родника Медведицы 7 ручейков струятся, звеня, журча, течет вода, играя серебром. Под шум воды здесь стаи птиц погром шипеть стремятся, и навевают грусть душе их песни о былом. Җидегән чишмәләргә язык салдым, җидегән йолдыз күреп калсын дип, җан кайҗанаш алсын да каусын, вәгъдәләремне булып калсын дип. В родник Медведицы кольцо я оброню нарочно, чтобы звезда полярная увидела его, чтобы любимый отыскал, чтобы усвоил прочно, что клятва верности моя надежнее всего. Җидегән чишмәләргә чиләк куйдым, пар чиләгем тизрәк тулсынга. Без сөябез җаны яр булсынга, без йөрмибез вакыт уссынга. В родник Медведицы, склонясь, я ведра погружаю, в надежде, чтобы их скорей наполнила вода. Мы влюблены, душа моя, тебя я обожаю. Теперь, родной, с тобою мы навеки, навсегда. Җидегән чишмәләрнең талы бәгле, акрын искән җәйгә җилләргә, сез каласыз, инде без китәбез. Без китәбез ерак елларга, илләргә. У родника Медведицы в поклоне дремлет ива. Сережки белые ее ласкает ветерок, ей оставаться на века. Она стройна, красива, а мы уходим в никуда. Наш Млечный Путь далек. Уважаемая Альфия апай, еще раз поздравляем вас с таким знаменательным юбилеем, желаем здоровья, долголетия и творческих успехов. Сау сәламәтлек, озын гомер. Хайрегез!